Исәнмесез, Дөнья студиясы әзерләгән тапшыруны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруында кунакта Бөтендөнья Татар Конгрессы башкарма комитетының чит төбәктәге татар оешмалары белән эшләү бүлеге җитәкчесе Ленара Кутиева. Хәерле көн, Ленара. Хәерле көн. Менә яңа гына сәфәрдән кайтып төштегез. Парижда зур чара булды. Европа Татарлар альянсы 2нче съезды. Кайсы илләрдән килгәннәр иде? Ничә кеше катнашты съездда? Чынлап та әле генә без менә юлдан, зур сәфәрдән кайттык. Безнең 16-18 октябрьдә Франциянең Париж каласында Европа Татарлары альянсының 2нче съезды узды. Съезд эшендә 17 илдән 46 милләттәшебез катнашты, делегатлар катнашты. Бу безнең шушы альянс составына кергән Австрия, Бельгия, Германия, Италия, Венгрия, Латвия, Литва, Эстония, Польша һәм башка бик күп илләрдән делегатларыбыз катнашты. Шулай ук делегатлардан кала безнең әлеге съезд эшендә шәрәфле кунаклар да бар иде. Съезд үзе узды Россиянең Франциядагы илчелек бинасында һәм съездның эшендә Россиянең Франциядагы илчесе, шулай ук Россотрудничество директоры, Мәскәүдән тышкы эшләр министрлыгындагы милләттәшләр белән эшләү бүлеге директор урынбасары катнаштылар. Татарстаннан исә рәсми вәкилләрдән безнең Бөтендөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров, шулай ук Дәүләт Советы депутаты Разил Исмәгыйль Вәлиев, безнең Мәскәүдәге вәкаләтле вәкил Равиль Әхмәтшин, шулай ук Петербургтагы, Франциядагы вәкилләр катнаштылар. Ленара, менә нинди мәсьәлә күтәрделәр? Нәрсә өчен җыелды татарлар 2нче съездга? Безнең бу билгеле булганча съездның беренче утырышы булган иде Бельгиянең Брюссель шәһәрендә 12нче елда, апрель аенда. Монда Европарламент бинасында узган иде. Һәм әлеге оешма 1 елдан соң 13нче елда шулай ук Бельгиядә теркәлде, министрлар юстициясенә кертелде, Бельгиянең теркәү узып. Быел инде 2нче съезд, менә шу кыска гына ара эчендә эшләнгән эшләргә нәтиҗәләр ясалды һәм киләсе эшләү периодка дәвамына планнар корылды, резолюция кабул ителде. Белүемчә, уставка да үзгәрешләр кертелде. Уставка үзгәрешләр кертелде. Моңа кадәр съезд, устав нигезендә съезд 2 елга бер үткәрелә торган булса, хәзер исә ул 4 елга бер узачак. Һәм Европа Сабантуе элек ел сайын үтәргә тиеш булса, хәзер 2 елга бер узачак. Киләсе, менә мәсәлән, съездда кабул ителде, киләсе Европа Сабантуе, 3нче Бөтендөнья Европа Сабантуе 17нче елда булачак Англиянең Лондон шәһәрендә. Аннан соң инде, әгәр дә съезд 4 елга бер уза икән, җитәкче органнарда 4 елга бер тапкыр сайланачак булып чыга бит инде. Менә бу 2нче съездда яңа җитәкчелек сайландымы? Сайлап уздылармы алар? Безнең әле узган съездда узган җитәкчелекнең эше уңай дип кабул ителде һәм киләсе 4 еллыкка да шулай ук җитәкче булып Литвадан Флюр Шәрипов сайланды. Аның бюро әгъзалары булып 7 кеше булды. Аның урынбасарлары, бюро әгъзалары 7 идарәгә 7 кеше сайланды. Һәм инде менә бу съезд белән съезд арасында бит инде очрашып торулар булачак. Менә ул киләсе елда кайсы илдә булачак? Иң якындагы очрашу киләсе елның апрелендә безнең Чехиянең Брно шәһәрендә үткәрергә җыеналар Татарстан мәдәнияте көннәре. Шуның кысаларында альянс идарәсенең киңәйтелгән утырышын үткәрү планлаштырыла. Димәк, милләттәшләребез хәзер саубуллаштылар апрельдә яңадан Чехиядә күрешергә дип. Менә шул съезд вакытында яхшы эшләгән татар оешмаларына, милли җитәкчеләргә беренче тапкыр шушы Европа Татарлары альянсының медале дә тапшырылды. Һәм ул медаль алучылар арасында Ленара, син дә бар. Менә без бөтен хезмәттәшләребез исеменнән, Дөнья студиясының караучылар исеменнән сине әлеге бүләк белән котлыйбыз. Моңсәле беренчесе һәм соңгысы булмасын. Шушы Европа татарлары белән, дөньяга сибелгән татар оешмалары белән эшләүдә сиңа уңышлар телибез. Алла бирсә, очрашулар дәвамлы булсын. Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Бөтендөнья Татар Конгрессы башкарма комитетының чит илләрдәге татар оешмалары белән эшләү бүлеге җитәкчесе Ленара Кутиева булды. Мин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.